Cemaat менә киіне башладым да искәртештем нәрсә турында сөйләргә. Мәсәлән, гәзиттә эшләдем мин. Миңа редактор бирде милли темаларны яктыртырга. Шунасын 90 шул еллар башында теге милли аң уяна башлагач халыкларда, татарда гына түгел, хатта Чуаш, Азербайҗан төрле менә шунда КамАЗ төзергә килгән, алар вакытында һәммәсен тик урыс телендә сөйләштереп, аларны гел тырышканнар. Алар әле ничә ел узгач та акцент белән сөйлидер. Шуңа әйтәсе килә. Шундый сәясәт китте, бигрәк безнең менә шушы җөмһүрият башлыкларыннан һәр үзе үз телендә сөйләшсен, өйрәнсен, мәдәниятен инде белән шөгыльләнсен, яратсын дип шундый сәясәт булды. Шуңа күрә миңа редактор баш мөхәррир шул теманы кушты. Чөнки ул аңлады, мактанган булмасын. Мин айырып торам сәясәтне, мәсәлән, кайда милләтчелек, кайда горурлык, кайда шовинизм, кайда расизм. Нәрсәдән? Ул менә шул фикер килде икенче чиратта, беренче чиратта исемә килгән иде. Менә без вакытында яшәгәндә безнең әти мәрхүм ул шул темаларда безгә әйтәдер, менә шул тел, ни турынан безгә без безнең ата-бабаларыбыз 1880 елны урнашкан шул теге Покровка дигән, башта ул Жиренкулинский базар дигән. Мә ушып китте ни. Үрдәк ушып китте куркып. Жиренкулинский базар дигән, Жиренкул, менә күлк, урысча әйтмешлек, кстати. Сүзгә килде менә. Жиренкул. Җәйин башында бәләкәй генә ие. Инде хәзер ушып йөриләр собаклар. Кешенең кулыннан ризыкны алалар әле кайсы вакытта. Шул Жиренкул базары дигән, шунасын 1907 елны анда ширкәү төзеп, кыңгырауларны Покров 14 октябрьдә кыңгыраулар кагып, шунда кыңгырау какканнар, шуңа күрә Покров дип аны Покров көннә ниткәч эшләгәннәр инде. Мәчетне соңыдан ясаганнар инде, мәчетне анда. Мәчет соңыдан таштан салган ул теге безнең Хусаинов дигән Оренбургдагы бер туганнар, алар үзләренә экономия итеп алар, мәсәлән, язганнарында имеш, поездда да алган ул нине плацкарт, купе алмаган общий вагонны алып, шунда юлга бурынды нәрсә диләр, теге ишәк карыннан шунда нитәләр, шундый ни әле катык, әле кымыз ярамый, мөселман бул. Шул әши катыкмы нәрсәм салып, бурдюкмы нәрсә, шунасын теге сыр итне алып, мәсәлән, шулай ул йөргәннәр алар. Алар бит менә шушы хәзер бар теге нәрсә диләр әле, оныттым инде. Банковский перевод. Ул вакытта булган. Ул вакытта бит караван белән йөриләр, юлда аларны һөҗүм итеп, әйберләрен, үзе байлыкларын, акчаларын тартып алганнар. Шуңа күрә менә берсе Астраханда торган, мәсәлән, берсе монда, менә монда килә икән, берсе мин ди шунда Астраханга барам, ул якларга ди товар алырга, менә анда бит Каспий, шуннан теге Ираннан, Персиядән килә товар. Юлдан талыйлар. Шуңа күрә ул киләдә бу нигә миллионер Хусаиновка мәсәлән әйтә. Менә сиңа шуның хәтле акча бирәм ди. Ну белә инде шу тегеннән ага бер туганны шул хак бер өлешен алып кала да, шул акчаны бирә инде. Шуңа күрә ул мәсәлән киләдә ул, белмим, расписка бирәме, юкмы, акчаны менәргә тапшыра. Теге телефон аша әйтәме, ул вакытта чөнки телефоннар инде булган. Шунасы тегендә куркмыйчы бара сәүдәгәр, тегендә Астраханда теге туганы кирәк акчаны бирә, 1% шундый комиссион алып кала инде, шунда тотып кала. Шуны әйтәсе килә, шул төзгән бездә мәчет, ул Россия күләмендә мәдрәсәләр дә күп төзгән имеш. Анда Оренбургда Дом Советов, шунда ул нигезендә элек шул торган җирдә булган ширкәү вакытында собор аларның теге җәмигъ ширкәүе. Шуңа күрә килгәндә ул Хусаинов әйткән фундаментны миннән дигән.
Әллә әйтәләр ул теге нине цементнымы йомырка белән шул бутап, шул сарысына бутап иткәнбе. Шуннан соң большевиклар властька килгәч инде 30-нчы еллар булдымы, шартлата башладылар, тотынганнар шартлатырга, бөтен чиркәүне җимергәннәр, фундаментта калган. Шул фундаментта Дом Советов төзгәннәр ди. Шуны әйтәсе килә, шул безнең авылда Жиренкулинский базар, ягъни 1907 елдан соң Покровка дигән, шунда татарлар бер читтә булган, анда урыс Дмитрий Федорович дигәнме, бер Лисицын, летописец, ул ачлык елны 21 елны киткән, 1903 елны туган кеше шунда базар булган, шуны бәрен язган, анда татарлар турында язган, партный татары дип карта калдырып киткән, шунда да ничә ул 60-нчы елнымы килгәчме, шул карта ясап куйган шунда авылның. Ул инде укытучы бер Черчени Мустафина урыс хатыны кияүгә чыгып татарга, шул мәрхүм татар инде ул Мустафин дигән Нурислам, шуның хатыны Черчени алып барадыр, укытучы педагог, шул укучыларга кушып, шунда картаны эре зур итеп ясаганнар. Ул теге безнең мәктәптәге музейда эленеп тора ул карта. Шуны әйтәсем килә. Шунда татарлар айырым яшәгән, бик күп, ул тик ачлык елларында күбесе инде үлеп беткәннәр дә, шуны әйтәсем килә. Шунда аталарыбыз, бабаларыбыз шул телне шулай саклап калганнар. Шул әти мәрхүм, шуны әйтәсем килә. Алар әтияни алар шулай тәрбияләнгәннәр. Чөнки милләтләр арасында яшәп, төрле халыклар арасында, хатта алман, ягъни немец тә булганында, бер анда бездә Романовка хутор 8 чакырманнан көньякка, шунда колонистлар Столыпин реформасы буенча шунда сөрелгәннәр, алар шунда килгәннәр инде. Хатта казак халкын белмим, чөнки аларны куганнар, бабай әйтәдер, аларның киез йортларын ягып җибәргәннәр, теге патша администрациясе, аларның менә авылларның эзләре калган әле, күлнең теге ягында бар әле чокырлар, авылдан берничә чакрым кайсы җирләрдә ташлар тора. Байлармы булган анда, без далада торганда нитәдерик, шунда мазарны күрәдерик, ул ишлеп торадыр, хәзер инде бигрәк әз калды мазар дигән. Беләсезме нәрсә мазар? Ул шул тегедә җирлиләр шунда туганнардан да бөтен гаиләсен шунда. Шуңа казакларны куганнар, инде татар булган инде, Мордва килеп, алар урыслашып беткән инде, Тульская, Тула өлкәсе ягыннан урыс килгән, украиннар килгән, алар урыслашып беткән инде, татар телен саклаган. Шул бабалар, әбиләр безнең әтиәниләрен тәрбияләгән, нәрсә ул милләтчелек, нәрсә ул горурлык, нәрсә ул чын патриот, телеңне, динеңне, милләтеңне. Шул әйтәсем килә, без әти сөйлидер безгә, без кайсы вакытта артык ашырып җибәрәдер, ул әти мәрхүм әйтәдер. Менә бу милләтчелек инде, бу ниди, юк, бу менә расизм, бу шовинизм итеп әйтәдер безгә, алай ярамый дип. Беләсезме, аерма булырга тиеш. Ул менә әгәр дә кеше аермасын күрмәсә, милләтчелек, шовинизм, расизм, шул милләт, горурлык, бөтен нәрсә арасын аермасын күрмәсә, анарга ул темага кагылмаска кирәк. Чөнки ул менә докторга кеше өйрәнмәсә, белмәсә ничек, кайда скальпель белән кирип чыгарга ул белми, бер нәрсәне бузырга мөмкин, ихтимал. Шуңа күрә әйтәсем килә. Менә милли темалар, алар мәсьәләләр, шундый куркыныч, шундый нечкә бик темалар, шуны әйтәсем килә. Шуңа безнең әтияни, бигрәк тә әти мәрхүм, ул безне шул тәрбиялидер, аңлатадыр, менә шушы мәсьәләне. Шулай, менсән булай, бер кайчанда бездә милләт, менә шушы милләте шулай әшәке дип әйтмиләр, кайта даже урысларны мактыйдыр әти, менә казакны яманламыйдыр, сирәк анда кайсы вакытта әйтә инде, менә бу, менә шулай көлә, 200 була дип, татарны буладыр, менә моның тукымы дип әйтәдер. Әйтәсем килә, милләтчелек безнең гаиләдә булмады, менә бүтән милләт шундый милләт икән дип без аны бер нитмидер. Аермабыз бар, нәфрәт бездә тудырмыйлар. Шуны әйтәсем килә. Менә хәзер нарушение авторских прав дип музыканы кертәләр инде соңдан миңа гаепләп. Шуңа күрә әйтәм, рәхмәт безнең ата-аналарыбызга, алар безне тәрбияләделәр, дөрес телне сакларга, динне сакларга, өйдә тыялар, урысча сөйләшмәгез дип.
тілні сақлаттырдылар бізге, дінні, ғұрып ғадәтлерні. Орыс арасында тұрсақ та, өзіміз сақладық. Не барысы ілік революция қадар 4-нен 1 болса да, соңғы елларда 15, наверное, 20% қалды татар. Ихтибарыңыз үшін рахмет. Тыңдағаныңыз